Дәвам итәбез. Татарстан Республикасының баш қаласы Қазанда, Удмуртияның Глазов шәһәрендә һәм Кистем ауылында бер туған Касымовлар исемен йөртүче урамнар бар. Ике ир туған Ғалиулла һәм Сәмиғулла Касымовлар ТССР тарихында тирән із қалдырған шәхесләр. Инқилап, гражданнар суғышы, республика төзелеше, репрессия афәте барысында үз башларыннан кешерәләр. Касымовлар Удмуртияның иң зур татар ауылы Кистемдә туып үсә, шунда тәүге белем алалар. Укуларын дәвам итәр өчен Казанға юл тоталар, тик аларны инқилап дәвылы бөтіріп ала. Ауылда бір туғанларының истәлеген сақлайлар. Бу хақта келесі сюжетта. Ғалиулла һәм Сәмиғулла Касимовлар шушы урамда унап үсәләр. Революция атамасы олар истәлегенә биреләде. Шығышлары белән хәлле нәселдән булалар. Әтиләренең бабасы Әхмәр су тегермәннәре тота. Ике катлы йорты була. Әтиләре соңға тула япон суғышыннан қойтып ұзақ йәшәми 1906 йылда вафат була. Биш бала ятим, ғойлә жирсіз қала. Шулай да әниләре Бибикамал балаларын білімле итәргә тырыша. Кистем музейында оларға қағылған мәгълүматлар халық хәтерендә истәлекләр саклана. Алар икесе дә Кистемдә мәдрәсә бетергән кешеләр, хәтта менә Ғалиулланы авыл имамы Шаяхмәт хәзрәт үзе урынына имамлыкка да әзерләгән дип сүзләр бар. Хәтта риваят та бар Кистемдә, мәдрәсәгә укырга китәләр Казанга дип инде. Һәм юлда революционерлар белән очрашып, революция идеяларына бирелеп, мәдрәсәгә барып җитмиләр дип. Бу факт инде әлбәттә шығанатлар белән беркетелмәгән, чөнки совет заманда биографияларында мондый әйберләр әлбәттә язылмаган инде. Әммә ничек кенә булса, болар беренче бөтен дөнья сугышында катнашып инде, аннары 1917 елдагы Екатеринбургтагы мөселман хәрбиләр съездында катнашып, шунда партияга кереп, шулай революция идеяга бирелеләр һәм иң кызыклысы менә шул 1917 елда ук инде Сәхибгәрәй Саид Галиев белән танышалар һәм Ғалиулла хәтта аның әле ярдәмчесе дә була. Аңа ярдәм итә мөселман хәрбиләре арасында революция идеяларын таратырга. Ғалиулла Касимов шулай Казанда узган икенче съездда катнаша. Эшчеләр отрядын җитәкләп, Казан үзәген акчыклардан саклый. Ғалиулла һәм Сәмиғулла Касимовлар үзләрен революция эшенә, халыкка багышлыйлар. Сыйызларда Ғалиулла ялқынлы шығышлар ясый. Татарларының үзләренең милли дәүләтләре дип әйтәм, республикасы булырга тиеш, Рәсәй дәүләтендә инде. Һәм инде үзләренең хакимиятләре, үзләренең эш органнары булырга тиеш дип, үзләренең шығышларында шул фикерне алга итәләр. Тарих шахид, Татарстан ездил бу енді шулай яшәде Аллаға шүкір, һәм инде бөтен Россия татарларына берләштереп яшый, димәк аларның эшчәнлекләре дә ялыш булмаган, дәрес булган дип уйларга кирәк фикерләре. Ике бер туганда тәсирне төзүдә үзләреннән өлеш кертеп, җаваплы вазифаларда хезмәт куялар. 1920 елда узган съездда Сәхибгәрәй Саид Галиевны җитәкче итеп Татарстанга куялар инде, һәм ул үзенең дусты Ғалиулланы хәтта Мәскәүдән чакырттырып алып китә. Мәскәүдә инде ул вакытта Ғалиулла бик яхшы җирләрдә шитарам була, шулай ук дәүләт органнарында эшләүче була. Һәм үзенә ярдәмче итеп ала, урын басар итеп инде алашка. Һәм аны Ғалиулланы сайлап куялар әле эшчеләр инспекциясының комиссары итеп. Сәмиғулла исә 30-нчы елларда, хәзергечә әйтсәк инде, министр финансы була, финанслар министры була Татарстанда. Ғалиулла һәм Сәмиғулла Касимовлар күп кенә танылган сәясәтчеләр кебек үк репрессия тырнагына эләгәләр. 1937 елда Сәмиғулланы кулга алалар, шушы троцкизмда гаепләп, 10 елга сөргенгә Калымага озаталар. Анда инде ул маннан ниләр кисә, һәм кире әйләнеп кайткачтан, моңа хәтта Казанда яшәргә рөхсәт булмый, Зеленодол шәһәрендә яшый ул. Һәм икенче мәртәбә кулга алып, тагы 10 елга озаталар сөргенгә. Һәм инде фәкат Сталин үлгәннән соң гына 56 елда реабилитация үткәрәләр моңа һәм кире хокукларын кайтаралар. Ә инде Ғалиулланың кесе тормышы тагын даян аен шырап була, бернинди судсыз, нисез, 40 елда моны кулга алып китәләр һәм 42 елда Мәскәүдә Лубянкада аталар. Ғалиулла кулга алынасын сизә, туган авылы Кистемгә кайтып, туганнары белән күрешә. Сеңлесе Хәмидәнең оныгы, Чүпче татарлары тарихын өйрәнгән Азат Галиев, ул вакытта кичкенә булса да, Ғалиулла Касимов әйткән сүзләрне хәтерендә саклый. Исемен дә әйтергә куркалар ул чакта Сталинның. Озын барын бик күп хаталар эшли, беркем дә киңәшләшеп тормый. Болай булса, Германия белән сугышмыйча булмасты, Германия безгә сугыш белән киләчәк ди. Хәтта шунда алданы күзаллый инде менә, алдан күзәлле белән торган сәясәтче.
һәм бәлки шул танкыйтләр өчен дә шул кулга алынган булгандыр инде. Бу вакытта ул Мәскәүдә эшли торган була. 20 ел сүргеннәр узган Сәмигулла Касимов гомеренең соңгы елларын Казанда уздыра, истәлекләрен дәүләт архивына тапшырып калдыра. Кистемдә бер туган Касимовларны онытмыйлар, яңа урамны алар исеме белән атыйлар. Мәктәптә аларны революция, гражданнар сугышы темалары белән бәйләп искә алсалар, бу көздә 100 еллык уңайыннан Татарстан тарихы һәм күренекле якташлары турында аерым дәрес уздырырга планлаштырып куйганнар. Удмуртиядән Фәнзия Сәлихова, Татарлар.